намазда ләззәт тоймыйм. Нишләргә? Без бу дөньяда күп әйбердән ләззәт тоймыйбыз. Ләкин бу әйберләрнең эшләвен бер вакытта туктатмыйбыз. Беркем дә ләззәт белән эшкә йөрми, иртә белән уянмый, шулай бит. Бәлки кемдер әле гаилә белән, хатыны, ире белән дә ләззәт тоймыйча гына торадыр. Безнең бар шундый тыйым ул да булса вазифа дигән нәрсә. Мин тиеш дигән әйбер. Шуңа күрә бу эшләрне без ләззәт тоймасак та инде эшләргә тиешбез, беренчедән. Икенчедән инде намазда ләззәтне тыйыр өчен Аллаһ Тәгаләне яратырга кирәк. Иң беренче чиратта кем алдында торганыңны аңларга кирәк. Аллаһ Тәгалә синең өчен нәрсә эшли? Син мәсәлән шушында намазга басып 10 минут аның белән сөйләштең. Ул 24 сәгать буе синең тормышыңны килеп тора. Менә шушылар турында уйларга һәм Аллаһ Тәгалә безгә бит Коръәни Кәримдә әйтә, бу якын тирәдәге әйберләр, табигать үзе дә сезнең өчен ул бер билге ди. Менә шуларны карап, һәрбер нәрсәдә Аллаһ Тәгаләнең тәэсире бар икәнен, рәхмәте бар икәнен күрәргә, иренергә кирәк. Өченчедән, намазда ләззәтне тыйыр өчен эш арасында намаз укырга кирәкми, намаз арасында эшләргә кирәк. Без бит бүген эш арасында намаз укыйбыз. Кытырып эшлибез дә, бүленеп намаз укыйбыз да, тагын эшлибез. Намазга кергәндә эштән чыкмыйбыз без. Шуңа күрә дә намаз арасында эшләргә кирәк. Тормышыңны намазга әйләндерергә кирәк. Моның өчен Аллаһ Тәгаләне истә тотарга, аның турындагы уйларга, зикр кылырга һәм киләсе намазны көтеп торырга, кайчан җитәр икән дип. Менә шушы алымнар белән миңа калса, зелек сыйфатны үстерергә була.